Инде менә безнең зур гыйбадәтләр үтте, үтеп килә. Без Рамазан ае узаттык, һәм инде кемнәрдер хаҗ кылып кайтты, кемнәрдер монда бик каты тырышып уразалар тотты, корбаннар чалды. Һәм зур гыйбадәтләрдән соң шундый хис барлыкка килә безнең. Бәлки хәтта белән түгел, күп кешедә булырга мөмкин хис. Без инде күп гыйбадәтләр кылдык, без инде шулкадәр каты тырыштык, ул хис шундый, уйда туа. Безгә инде җәннәт тиешле кебегрәк килеп чыга. Без инде лаеклы кебек. Без инде күп тырыштык. Безгә җәннәт тиеш кебек килеп чыга. Шундый хисләр алар каян килә? Шайтан йокламый, шайтан безнең белән һәрвакыт. Бу турыда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйткән сүзләре бар. Шайтан сезнең кан тамырларыгызда кан йөргән кебек йөри. Ул безгә якын, ул бездән безне калдырмый. Һәм ул кыямәт көненә кадәр, һәм инде һәр кешенең үлеменә кадәр ул безнең белән һәрвакыт бергә була. Һәм ул безнең инде иң зур дошманыбыз. Ул турыда Коръәндә Аллаһ Тәгалә кешеләрне кисәтә, кисәтә күп тапкыр. Мисал өчен, Ясин сүрәсе 60 нчы аятында, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Иннәһу ләкүм гадуввун мубин. Ачык, ачык дошман. Монда шик куярга мөмкин түгел. Кайчан ул әйбәт, кайчан начар, ачык дошман. Шуңа күрә ул аның моны без дошманны белергә тиеш. Куркырга гына, бу куркыгыз дигән сүз түгел, куркырга түгел, дошманны белергә һәм аның юлларын белергә. Аңарга каршы торыр өчен, ул нинди юллар белән безне Аллаһ юлыннан тайпылдыра, аны без белергә тиеш һәм шуны истә тотып, тормышыбызны алып барырга тиеш. Аның юлларына, аның хәйлә-тәртипләренә, аның вәсвәсәләренә бирелмәс өчен. Һәм инде ул гади дошман түгел, аның турында Коръәндә күп килә. Һәм инде үзе нинди булган иблис, шайтан, ул турыда, мисал өчен, килә Бакара сүрәсенең 34 нче аятында, аның иң шундый аңарга хас мисал, кайчан ул тайпылган Аллаһ Тәгалә юлыннан, аның юлы. Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламне барлыкка китергәч, әмер бирә, патша мәхлукларга, Адәм галәйһиссәламгә сәҗдә кылырга. Сәҗдә кылырга, бөтенесе сәҗдә кыла, бәлки бер Иблис кенә сәҗдә кылмый. Һәм шуның белән, Коръәндә шул аятьтә килә, ул инде тәкәбберләнә һәм кяфер була. Ышанмаучы була, диннән чыга. Һәм 31 нче сүрәнең 75 76 аятларында Аллаһ Тәгалә сорый, килә Аллаһтан сорау турында Иблистән, Син нишләп сәҗдә кылмадың, минем әмеремне үтәмәдең? Һәм инде менә монда бик мөһим, Иблис аңлата, гади күзгә, бер күзе кеше күзе генә караганда бик гади кебек. Ул әйтә, Мин яхшырак, ди. Син мине уттан ясадың, ә аны ясадың, мин күреп тордым, син ясадың аны, туфрактан, балчыктан ясадың. Шуңа күрә мин аңарга караганда яхшырак, шуңа күрә мин сәҗдә кылмадым. Ә бу бер яктан караганда бик гади кебек, кылмаган, кылмаган, ике-өч тапкыр кылыр бәлки, кылмаган кебек. Ләкин бу принципиальный сорау, чөнки ул Аллаһтан әмерен бер яктан үтәми, тәкәбберләнә, икенче яктан, Ул үзен өстен, өстен дип, өстен дип әйтеп булмый, ул үзен бер тигез куя. Аллаһ Тәгалә кебек. Аллаһ Тәгалә дөрес белмәгән кебек килеп чыга. Аллаһ Тәгалә белмәгән, ә ул белгән. Бу гади түгел, бу килеп чыга. Ширек үзен ул тигез куя, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш, тиңдәш дип үзен куя. Аллаһ Тәгалә белә, белә, ә Иблис тә аңа караганда әзрәк белми. Кайсы вакытта Аллаһ Тәгалә дөрес, кайсы вакытта Иблис дөрес килеп чыга. Чөнки Шуңа күрә бу бик гади түгел, бу күрсәтә тәкәбберлекнең нинди дәрәҗәдә икәнен, Аллаһ Тәгаләнең иң яратмаган эше икәнен тәкәбберлек, ул тәкәббер кешесе, ул күңел халәте кешенең һәм инде бүтән мәхлукларның. Һәм инде ул гади гөнаһ кына да түгел, ул инде диннән чыгара. Иблис шуның белән инде Аллаһ Тәгаләнең кулларыннан чыга һәм инде ул ләгънәтле затка әйләнә. Ләкин Аллаһтан сорый, кыямәт көненә кадәр аларга вакыт бирергә, Аллаһ Тәгалә киң рәхмәте белән аларга бу мөмкинчелек бирә кыямәт көненә, һәм инде шуннан соң, шушы ук сүрәдә килә, 82 нче аятендә, Иблис вәгъдә бирә, Аллаһның кодрәте белән ант итә, кыямәт көненә кадәр синең бөтен менә бу адәм алейһиссәламның бөтен балаларын, бөтен бөтенесен синең юлыңнан яздырырмын ди. Ләкин кемнәрдән кала? Синең ихлас, синең чын кулларыңнан, хак кулларыңнан кала. Ихлас, ихлас сиңа табынганнардан кала, калганнарын үтә түгел. Һәм бу үзенә күрә фильтр. Моңа күрә Аллаһ Тәгалә бәндәгә биргән бер шундый мөмкинчелек. Фильтр кемгә җәннәткә урнашыла, кем Аллаһның хак бәндәсе, кем инде хак бәндәсе түгел. Шуңа күрә беленәчәк кыямәт көнендә. Һәм дә без күрәбез, үз мисалында сатан шайтан күрде. Бу инструментның Аллаһның нәрсәне яратмаганын күрде. Нәрсә иң яратмаган әйбере Аллаһтан күрде, инструментны күрде, үзенә карата аңлады, кулланылгач, һәм инде, әлбәттә, ул белә торып кешеләрне этәрәчәк тәкәбберлеккә. Чөнки ул күрә тәкәбберлекне Аллаһ Тәгалә яратмаганын, һәм тәкәббер кешеләрне дөньядан чыгарачагын. Шуңа күрә без аңларга тиеш, тәкәбберлек ул инде шайтанның иң яраткан ысулларыннан берсе, иң эффективный ысулларыннан берсе, кешене әкренләп-әкренләп тәкәбберлек кеше аңа бирелүчән. Һәм бу тәкәбберлек гади генә түгел, ул үзе гөнаһ, үзе ширккә алып бара торган гөнаһ, зур гөнаһлардан санала. Һәм ул бүтән гөнаһларга юлларны ача, бүтән гөнаһларга сәбәп булып тора. Шуңа күрә гади генә әйбер кебек, ә кешегә ул бик хас. Без аны белергә тиеш, кешегә хас икән, ул һәм бигрәк тә ул хас һәр кешегә хас. Кемдер әйтергә мөмкин, менә алар тәкәббер әлбәттә. Сез үзегез тәкәббер дип сөйлисез икән, әйбәт беләсез икән тәкәбберлекне, тәкәббер булганга шуңа күрә әйбәт беләсез дип әйтергә кемдер мөмкин. Ә мин түгел. Мин тәкәббер түгел. Мин тәкәббер түгел дип әйтү ул үзе тәкәбберлек. Аллаһ кына белүче, кемнең чыннан да тәкәббер, кем тәкәббер түгел. Һәм тәкәбберлекнең мисаллары алар бик күп. Үзегезнең тормышына карасак, үзенең тормышына карасак, һәр кеше үзенекенә караса яхшырак, бүтән кешенекенә караганда бүтән кешедә тәкәбберлек табу бик җиңел. Үзендә табу бик кыен, чөнки аңарда һәрвакыт инде аклану табыла. Ул тәкәбберлекнең нәрсә мисалларын китерсәк, берничәсен генә китерәбез, күп китерсәк, күп китерергә мөмкин. Ул инде сез аны күп күрәсез, дингә чакырып карасагыз, шактый гына кешеләр, бигрәк тә белемле кешеләр, алар нәрсә әйтәләр? Алар әйттеләр, имамнадан мин белемле, мин кандидат, мин кемдер, мин кемдер, яисә гомумән тумыштан мин шулкадәр белемле һәм хикмәтле кеше. Мин анда йөрмим. Анда бары халык. Анда артта калган халык, динегез артта калган. Ә без хәзер яшибез 21 гасырда. Без алга киткән кешеләр. Без белемле кешеләр. Шуңа күрә кеше менә бу үзен өстен куя, шайтан рәхәтләнә. Шайтан үзенең максатына иреште. Шайтан кешене котырта, ул ничек котырта? Син белемле, син барма мәчеткә, сиңа кирәк түгел мәчеткә. Син болай да белемле, син болай да инде күп эшләр, изге эшләр эшләп торасың. Һәм инде икенче юлы мәчеткә йөргән кешеләр алар, сез аны ишеткәнегез бар, алардан гаеп эзләү. Алар кайчандыр эчкән, алар кайчандыр каядыр йөргән, яисә хәзер менә аларны күрдем, каядыр кеше белән кычкырышып торганнарын. Мәчеткә йөргән кешеләр, әлбәттә, фәрештә түгел, кеше фәрештә түгел. Алар, алар өчен бу бер сәбәп була. Менә алар начар, шайтан котырта, ә син әйбәт, син бит андый түгел. Алар мәчеткә йөрми, алар мәчетне, мәчеткә тап төшерәләр, дингә тап төшерәләр, ә син хак кеше, син гадел кеше, син үзеңнең җитешмәгәннәреңне беләсең, син мәчеткә йөреп тормыйсың, син дингә тап төшермисең, син әйбәт кеше. Шул юлда барып, кеше тәкәбберләнә, мәчеткә йөргән кешеләр килеп чыга начар кешеләр, ә йөрмәгән кешеләр, алар инде бик тәртипле, әйбәт кешеләр, алар дин динирәк тә, бигрәк тә алар Аллаһка якынрак, чөнки алар икейөзлеләнеп, мәчеткә йөреп, икенче җирдә кешегә авыр сүз әйтсәләр, икейөзле килеп чыга, ә алар икейөзле түгел, алар чын күңелдән үзләренең начарлыкларын таныйлар килеп чыга. Бу шулай тәкәбберлекнең бер шундый кызык варианты. Һәм тәкәбберлекнең аның гади вариантларыннан берсе ир-атның хатын-кызга карата тәкәбберлеге, ул сирәк очрамый. Әгәр дә хатыны бер нәрсәне ватса, яисә үзе ватса да, яисә баласы ватса, әйтергә кирәк, мин ир-ат. Мин җыештырырга тиеш түгел, мин өстенрәк, хатын җыештырсын, бәлки хатын чирлидер, Аллаһның бәлки бу сынаудыр. Һәм шулай бу тәкәбберләнеп, хатын начар, шунда булдыра алмый, мин әйбәт, мин бит Һәм бу тәкәбберлек, тәкәбберлекнең бер мисалы килеп чыга. Һәм тәкәбберлекләрнең мисаллары бик күп. Диндә дә тәкәббер булырга, дин, дини, дини булып та тәкәбберлеккә кереп китергә бик кыен түгел. Иблис ул бик белемле кеше, белемнәрен бөтенесен белгән, шушы мизгелгә кадәр тәкәбберлек сынавына үтә алмаган. Һәм күп кенә дин кешеләр кадәр үзебезне карарга кирәк. Мин мәчеткә, мин мәчеткә намаз укырга килдем. Мин мәчеткә намаз укырга килдем. Яисә мин мәчеткә намаз укырга килдем. Мин каршы алыгыз, таралыгыз. Беренче рәттә урын бушатыгыз мине. Мин килдем мәчеткә, мин намаз укыйм. Мин тәһарәт алам. Мин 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 генә дөрес укыйм, мин генә кулларны дөрес куям, калганнарыннан. Мин генә мин кычкырам, мин генә динне саклыйм. Калганнар курка, калганнар калганнар сатылган. Калганнар динне белмиләр. Мин генә динне беләм, мин генә саф, мин генә хак мөселман. Бу бик киң таралган һәм бу нәрсәгә китерә менә бу үзен өстен кую, фетнәгә, кеше арасын боза, мөселманнар арасын боза. Бер җәмәгать белән урынга безнең бер җәмәгать укыды, соңрак киләләр, тагын бер җәмәгать белән кеше укый, алар алар хак мөселманнар. Монда бөтенләй сатылган мөселманнар. Бу тәкәбберлек, тәкәбберлек ул бөтен калган бөтен гөнаһларга караганда иң авыр гөнаһларның берсе. Шул гына кереп китү. Аллаһның бу зур сынавы, аны ничек үтү бик җиңел түгел. Һәм инде тәкәбберлекнең бүтән варианты, җитәкче буларак кеше омтыла икән, ул шулай ук тәкәбберлек. Ул уйлый, кеше ничек шайтан аны котырта, син бик булган кеше, бүтән кешеләргә караганда син акыллы, син белемле, син генә җитәкче булырга тиеш. Шулай ук имам булырга тырышучылар да бик күп. Имам килеп керде, имам. Имам ул җаваплылык. Белемле кеше җаваплылык нәрсә икән, бүтән кеше имам булырга ашыкмый, чөнки имам булып укыган кеше бүтән кешеләр өчен дә җавап бирә, алар өчен дә намазын укый. Аңа омтылырга бик белемсезрәк кешеләр дә омтыла. Кемдәдер үтәргә туры килә, ләкин ул начар түгел, үтисең. Ләкин кем омтыла икән, бу тәкәбберлекнең бер вариантлары килеп чыга. Һәм тәкәбберлек тамырларын куалар дип бүтән сынап чыгарсаң инде ул бер көн китәргә мөмкин. Аның безнең өчен бик мөһимнәреннән берсе, кеше әйтелгән, тәкәбберләнгән дип үзенең нинди халыкка катнашы булуы, нинди халыктан чыгуы буенча тәкәбберлек ул киң таралган. Чөнки ул бик җиңел. Эшләргә эшләргә түгел. Ә мин шушы халыктан күкрәк киереп йөргән ул, мин шундый халыктан. Алар шундый, алар батырлар, алар диниләр, алар белемлеләр, мин шул халыктан. Үзенең бер эше дә юк, Аллаһ разый булган. Ләкин шул халыктан. Һәм бу турыда Коръәндә ачык рәвештә әйтелгән, ул 49 нчы сүрәнең Хуҗурат сүрәсе 10 нчы аятында, Кешеләрне төрле халыклар итеп яраттык, төрле кабилә, төрле халыклар итеп яраттык, бер-беребезне таныр өчен. Чөнки без карыйбыз, бу немецлар комментарий күрә, Бу ниндидер кешенең тышкы кыяфәтеннән без таныйбыз ул бүтән халыктан икәнен, таныр өчен. Ләкин бер халыкны икенче халыксыннан Аллаһ тарафыннан өстен дип яратылмаган. Гарәпләрдә өстен түгел алар, гәрчә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларга да өстенлек бирелмәгән. Коръәндә килә һәм хәдисләрдә шул ук темада килә. Кем генә өстенрәк, кем үзене иң тәкъва кешегә генә, кеше генә Аллаһ тарафында иң хөрмәтле, иң хөрмәтле, иң хөрмәтле торган кеше Аллаһ тарафында ул инде тәкъва. Һәм кеше тәкъва кеше менә әйтергә мөмкин, менә бит мин турыда әйтелгән. Коръәндә мин турыда әйтелгән. Мин бит ул менә иң тәкъва кеше. Әйтелгән, менә шуңа күрә мин үземне саныйм иң әйбәт кеше, Коръәндә язылган, мин шуңа нәкъ шуңа туры киләм. Ләкин тәкъвамы түгелме икәнен бер Аллаһ кына үзе белә. Шуңа күрә без инде үз-үзебезне алдырга тиеш түгел. Тәкәбберлек алып бара бүтән гөнаһларга, туган җепләр өзүгә, фетнәләргә алып бара һәм күп кенә бүтән кеше арасында эштә кеше булырга мөмкин, гаиләләр таралырга мөмкин. Бу арада иң әһәм, иң мөһиме Аллаһ Тәгалә разый булу, чөнки 31 нче Лукман сүрәсе 13 нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, Йөргәндә битеңне чөермә, бүтән кешедән теге якка борма. Һәр кешедән дә. Чөнки һәр кеше Аллаһтан мәхлугы. Чөермә. Һәм җирдә йөрмә тәкәббер рәвештә. Тәкәббер рәвештә Аллаһ та тәкәбберләрне һәм мактанчыкларны яратмый, ди. Бу инде ачык рәвештә әйтелгән. Шуңа күрә безгә карарга, һәрвакыт карарга кирәк, без тәкәббер түгелме, юкмы. Һәм ул турыда хәдисләр дә бар. Күңелендә ком бөртеге хәтле генә тәкәбберлек булган кеше җәннәткә керә алмый. Чөнки Аллаһның иң яраткан, яратмаган сыйфаты, тәкәбберлек. Шуңа күрә без аның ләкин икенче яктан ул кешеләргә бик хас. Чөнки шайтан эшли, шайтан безне шул юлга һәрвакыт этәрә. Син булдыклы, син белемле, син мондый, син тегенди. Ә башкалар бирмәс өчен. Аның аны да бер генә әйтеп төзәтеп әйтергә кирәк, әлбәттә. Тәкәбберлек һәм үз-үзеңне ярату. Үз-үзеңне ярату, горурлык, ул начар түгел. Үз-үзеңне яраткан кеше ничек ярата? Бүтән кеше дә әйбәт, бүтән кеше, мин дә әйбәт. Тәкәббер кеше, бүтән кеше начар, мин генә әйбәт. Мин иң яхшысы, бүтән кеше яхшы була алмый, миннән ничек инде яхшы булсын. Үзеңне ярату бүтән кешеләргә бәйле түгел. Үзеңнең кимчелекләрең белән бергә ярату. Тәкәббер кеше уйлый, минем кимчелекләр юк. Үзеңне яраткан кеше әйтә, минем кимчелекләр бар. Кемдер Коръәнне тырышса да яхшы рәвештә укый алмый, кемдер намаз укытканда ялгышырга мөмкин, кемдер бүтән хаталар ясарга мөмкин. Менә шушы хаталары белән үзенең ярата, үзенең хаталарын, яхшы сыйфатлары белән горурлана, начарларын кабул итә сыйфатларын. Ул чөнки үзен ярата, чөнки аны Аллаһ Тәгалә шундый рәвештә яраткан. Һәм тәкәбберләнмәс өчен һәр кешегә Аллаһ Тәгалә биргән ниндидер җитешмәгән сыйфат. Артык каты күтәрелеп китмәсен өчен, артык каты тәкәбберләнеп китмәсен өчен. Безгә шуны аңларга һәм инде аның төп көрәш өчен төп юлы, ихласлык белән гыйбадәттә булу, Аллаһ Тәгалә юлында булу. Һәм ул аять турында без алдагы вәгазьләрдә сөйләшербез. Мисал өчен китереп үтәсе килә, ул 662 нче аять Әнгам сүрәсенең. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Кул иннә салати вә нусуки вә махияя вә мамати лилләһи лилләһи раббил галәмин. Ул бик мөһим, бик кыска. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә шулай эшләсәк, бу вакытта әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, шулай эшләсәк, без шайтан юлына басмыйбыз. Нәрсә дигәнне аңлата? Саләти, минем намазым, нусуки, минем үземне үземне, бу аскетизм кебек килеп чыга, үземне үзем чикләүләрем, минем гыйбадәтләрем, без үзебезне чиклибез. Нәрсә эшләп эшләүләрдән, нәрсә эшләмәүләрдән үзебезне саклыйбыз. Болар бөтенесе шул нусуки һәм минем тормышым, мәхияя һәм мәмәти, минем үлемем. Һәм бу алай гына үлем, тормыш үлем генә түгел, минем ничек яшәү рәвешем һәм минем ничек үлем рәвешем. Алар нәрсә кемгә генә? Алар лилләһи, Аллаһка гына, Аллаһ өчен генә бөтенесе, Аллаһка гына багышлану өчен генә. Кемнәр кем ул Аллаһ? Раббил галәмин, галәмнәрнең Раббысы. Шушындый рәвештә без яшәсәк, безнең төп һәрвакыт фикеребез шушындый булса, шайтан, әлбәттә, мондый кешене тотып тора алмый.